بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli rakip ve hürmetli radyo dinleyiciler. Biz şınapta mına şuşunday motor günlerde endi ol motor günler bizning mına şuşu Ramazan ayının g'iybatda o'tkazgan kunlar yartısın tamamlanıp hazır indi ahırgı 10 kunga yaqinlashdik. Şınapta mına musulmon kishi şuşu ahırgı 10 kunda nisa turunda sili ham mına bu va'zlarda albatta biz onu esga olashaqmiz. Ham din ahillardagi onu esga olam. Ne uchun? Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ramazon ahırgı 10 kunini g'odiy ravishda qaramagan. Hatta Allah Rabbimiz Qur'onda degan antitib ayta: "Val fajr va layalin ashr." Tong bilan antitamdi, ham antitam 10 kecha bilan deb aytam. 10 kecha alimlar aytdilar, bu ahirgi Ramazonning 10 kuni deb aytdilar. Hatta shunday so'z bor, eng savobli g'ibat qilgan kun ul Arafat kuni. Hamul qo'yilgan Zulhijja oyining mana 10 kuni, Zulhijjaning birinchi 10 kuni eng savobli Alloh qarshida izgi amallar qiladigan kunlar bo'lib turadi. Ammo lekin kechalari ul eng qadrli kecha ul qadr kechasi. Ham ul yashirilgan oxirgi 10 kunga. Mana shunga ko'ra bizning yil davomida eng hurmatli, eng izgi amallar qiladigan 10 kun bor, ham 10 kecha bor. Mana shu 10 kechaga biz hozir yoqinaydik. Shu kechalarga yoqinayg'ash narsa ishlarga kerak. Payg'ambarimizning turmushidan olamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam turunda Aisha radhiyallohu anha aytadi, agarda oxirgi 10 kun boshlansa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shadda mi'zaram va ahya layla deb aytadi. Va ayqazan nisa. Bilbawun niqlab qisib qo'ydi deb aytadi. Oilasin uyatdi, ham tunlarin g'iybatda o'tkazdi deb aytadi. Mana bu butunisi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tirishligini ko'rsatadi. Ya'ni bu kechalarda payg'ambarimiz g'odiy kun shekilligini o'tkazmagan. Ya'ni payg'ambarimiz bulaydan g'iybatda tirish kishi bitindi. G'odiy kunlarda degan. Ammo bu tog'dagan qotaraq g'iybatda tirishgan. Nindi g'ibat qilib bo'la shu kechalarda. Durtaybir. Birinchisi namoz. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdi, kim Ramazonning kechalarini namozda turg'izsa, uning gunohlari yorilqanar deb aytdi. Ham qadr kechasini namozda o'tkazgan kishining gunohlari yorilqanar deb aytdi. Namoz birinchisi. Ya'ni bu endi bizning tarovih namozlari, ham kishi bo'ldira olsa, nafil namozlar o'qiy oladi. Lekin hali bizning mana kechalar qisqa, shunga ko'ra bunda endi har kishi o'zi qaraydi. Birinchisi namoz. Ikkinchisi duo. Chunki Aisha onamiz payg'ambarimizdan so'ragach, "Ya Rasululloh, agarda men qadr kechasin deb seysam, nindi duo qilayim?" dedi. Payg'ambarimiz aytdi, "Allohumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni" dedi. "Ya Rabbim Alloh, sen afviydan yaratasan, meni afv et" deb duo qilib qo'shdi. Uchinchisi zikr. Alloh taolani esga olu. Ham inalloh zikr ul Qur'on o'qi. Qur'on o'qi bilmagan kishi subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, Allohu akbar, astagfirulloh, la havla va la quwwata illa billah deb Alloh taolani esga olsin. To'rtinchisi fikrlav. Fikrlav degan Alloh ibodat. Fikr yurtu. Buni Alloh taolo ne uchun bor etdi? Uning yashowning ma'nosi nedan iborat? O'lgandan so'ng narsa bo'la, qo'ya borashaq, o'zining turmushi turunda, o'zining gunohlari turunda fikr yurtu. Fikrlav degan bek muhim bir. Mana bu kechalarda shu 4 aybirga e'tiborni ko'proq bosim yasarga kerak. Chunki mana bular qadr kechasida qilinadigan g'ibat. Har bir kechaning birsi qadr kecha bo'la oladi. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qadr kechasini izladi boshda Ramazonning o'rtasida. Ramazonning o'rtasida i'tikof qilaydi. İhtikof degan so'z kishi dunyo mashaqqatlaridan uzilib bir yerda o'tiradi degan so'z. İhtikof degan so'z bir yerda o'tiruv, ya'ni u masjidda o'tiradi. Fikrlab, g'ibat qilib o'tiradi. İhtikof qilib. Mana payg'ambarimiz tush ko'rdi. Qadr kechasi oxirgi 10 kunda bo'lashaqi o'rinda. Ertangi namozda payg'ambarimiz suvga sajda qilganini ko'rdi. Sahobalarga aytdi, "Chiqmag'iz" dedi i'tikofingizdan, kim onun bilan birga bo'ldi? "Qolamiz yonladan" dedi 10 kunga. Shundan 21-kecha kunni bir qoti yomg'ir yog'di. Tunni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam namozni bitirganda, u vaqtda qalay tubalar yo'q bit endi. Xurmaning butoqlaridan qoplangan masjid suv albatta o'tib kirdi. Yuzlari suvga shilandi endi. Mana shunda payg'ambarimiz bildi bu qadr kechasi bo'lgan ekanini deb. Lekin baribir oxirgi 10 kunni tutib bitirdi. Shundan endi payg'ambarimiz ayta boshladi. Qadr kechasini oxirgi 10 kunni izlagiz deb. 90larda izlagiz degan hadislari bor. 27sida izlagiz degan hadisi bor. Mana bizda bitinda. Aslida payg'ambarimizdan keladi. Payg'ambarimizdan keladi. Oqshomdan so'ng 27-kecha boshlanadi. Mana biz shuni izlarga teyish. Lekin nishik izlariga? Boshdan ma'nosini anglarish kerak. Ne uchun bizga qadr kechasi kerak? Shulay bitinda. Onun hikmati narsada. Mana biz musulmon kishi qiyomat kunida javob berishak biz amal
гамәлләребез белән. Безнең өчен һәрбер гамәлебез бик кыйммәтле. Чөнки алар үлчәүгә куелалар. Менә шушы үлчәүгә куелганда сиңа бик кирәк һәрбер савап. Аллаһ Таала үлчәүгә куячак безнең гамәлләрне, әлбәттә, күләмдәген монда урын алып тора. Ягъни үлчәү ул Аллаһ хикмәте инде. Аллаһ Таала үзе үлчәячәк кыямәт көнендә, ләкин барыбер без моны аңларга тиешлебез. Безнең гыйбадәтебез үлчәүе бик мөһим. Шулай булгач, Аллаһ Раббыбыз Кадр кичәсе турында әйтә: "Ләйләтул Кадри хайрун мин алфи шаһр." Кадр кичәсендә кылган гыйбадәт ул 1000 ай кылган гыйбадәттән хәерлерәк дип әйтә. Ягъни ул кеше гомере белән чагыштырганда 84 елда 3 ай. Менә бу Аллаһның безгә биргән бер бүләге. Менә син бер кичәне гыйбадәттә үткәрәсең икән, Аллаһ Тәгалә сиңа 84 еллык гыйбадәтне бушка бирә. Чөнки сахабалар дагы сорыйлар, фикер йөртәләр сахабалар дагы. Пәйгамбәргә әйтәләр: "Я Расулулла, алдагы өммәтләр җәннәткә беренче керерләр инде. Һәм алар иң югарыда булырлардыр" дип әйтәләр. Пәйгамбәр әйтә: "Ни өчен?" Чөнки бит аларның гомерләре озын иде. Көн сайын 5 вакыт намаз укыла, көн сайын гыйбадәт кылына, шулай бит. Гомер үткән сайын син күбрәк гыйбадәт кыласың. Шуңа Пәйгамбәрбез әйтте: "Иң хәерле кеше кемнең гомере озын булды, гамәле изге булды" диде. Чөнки көн сайын синең изге гамәлләрен артып бара. Кеше изгелектән күпсенергә тиеш түгел. Чөнки без бит белмибез, безнең күпме гөнаһларыбыз бар. Бит үлчәнәсе бар. Әгәрдән гөнаһлар безнең артык булып, шуңа күрә галимнәр әйттеләр: "Әле бит ул гына да түгел. Әле бит безнең кеше хакы бар. Кыямәт көнендә без бит кешеләр белән яшибез. Кемдер рәнҗеткән булсам, кемгәдер нахак сүз, кемнең гайбәтенә кергән булсам, җавап бирәсе бар. Әгәр дә синең изгелекләрне ала башласалар, бөтенебезгә кирәк кылган изгелекләр, бурынгы галимнәрнең карасан тормышларын, алар изге гамәлдә ярыша торган булалар. Хәтта берсе әйтә: "Йөрәгем авырта иде ди, әгәр дәген мәчеткә иртәнге намазда мине кемдер усса" дип әйтә. Аны узарга тиеш түгел бер кешедәген. Кадр кичәсенең фазилатын аңладык, чөнки бу бик кыйммәтле кичә, һәм аны без гыйбадәттә үткәргә тырышырга тиешлебез. Бөтенләй аерылып бетеп, шушы ихтикафка керү мөмкинлеге бик сирәк кешедә. Шулай булгач, Кадр кичен ничек тотырга? Нинди өметләр бар безнең тагын? Әйе, Аллаһның рәхмәте булсын мөфти хәзрәткә, ул белән шушы ихтикаф мәсьәләсен хәзер күтәрә һәм үзе дәген шуны кыла. Икенчесе, ничек итеп без ихтикафка керә алмаган кешеләр? Менә күпчелек кеше үзегез әйтмешли керә алмыйбыз дип әйтте. Әлбәттә, ул ихтикаф турында менә бер-ике сүз генә әйтеп китәм. Ихтикаф безнең мәзһәбтә ул сунна муаккада, ягъни көчле сөннәт. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кайчан дагы аны калдырмады. Хәтта галимнәр әйтә, бер мәхәлләдән бер кеше булса да, аны үти икән, бу мәхәллә өстеннән шушы ихтикаф сөннәте үтелгән булып төшә. Шуңа күрә менә мусульман кеше әгәр дәген булдыра ала икән, ихтикаф кылу ул инде менә ахыргы 10 көндә ул сөннәт инде. Бердә булмаса, бер көн булса да, менә бу Рамазан кичәләрендә, бердә булмаса, кичәсен булса да, менә ахшам алдыннан керә һәм иртәнге намаздан соң чыга, мисал өчен. Кайбер кичәләрендә мәчеттә үткәрә икән, ул инде хәерле һәм саваплы санала. Менә шушы ихтикаф мәсьәләсен кырыйгарак куеп торып, без хәзер Кадр кичен ничек тотабыз? Менә шул турыда таравих намазында көн сайын булу, ул Кадр киченне эләктең дигән сүз була бит инде бер караганда. Менә монда бик мөһим әйбер, галимнәр әйтәләр, таравих намазына хәтлек иң беренче безнең фарыз намаз бар. Ястуны җәмәгать белән укы. Аннары иртәнге намазында җәмәгатьтә укырга тырыш. Икесен ике фаразны, менә бу ике кичәне менә иң башта чикләп куябыз, менә шу кичәләрне. Ясту намазы һәм иртәнге намаз. Чөнки Пәйгамбәрнең хадисе бар, кем ясту намазын җәмәгать белән укый, ярты төн намаз укыган шикелле савап ала. Кем иртәнге намазында укый, төне буе намаз укыган шикелле савап ала дигән хадис бар. Шуңа күрә Ибн Габбас әйтә, кем иртәнге намазны һәм ясту намазын җәмәгать белән мәчеттә укый икән, шул һич шиксез Кадр кичәсенә эләкте дип әйтә. Аннары өстәмә таравих намазы. Таравих намазы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем имам белән бергә таравих намазын, имам намаз укып бетергәнчә хәтлек бергәләшеп укый икән, ул төне буе намаз укыган шикелле савап ала. Кадр кичәсе безгә шушы кирәк. Шуңа күрә менә Кадр кичәләрендә таравих намазларын калдырга ярамый. Һәм кайбер көннәрдә 8 рикагаттан соң чыгып китүчеләр булса дагы, алар инде чыгып китмәсеннәр. Чөнки кызганычка каршы кайберләре 8-дән чыгып китә һәм машинада сөйләшеп утыра мәсәлән. Андый бик күп ул шул. Әйе, андыйлар да бар. Шуңа күрә менә монда инде игътибарлы булырга кирәк. Кичәнең һәрбер минуты санаулы булсын һәм гыйбадәттә булсын. Менә узган елгы вагазларда мин аны чагыштыра идем. Безнең бит хәзер кичә 4-5 сәгатьтән тора, шулай бит. Кояш байый мәсәлән инде 9-нчы ярдыда, таң ата сәгать 1ләр тирәсендә. Безнең менә 4-5 сәгать инде. Ахшам намазын укыдың син мисал өчен. Аннары авыз ачасың. Аннары күпмедер вакыт була икән,
тахарат алып әзерләнеп мәчеткә барасың мәсәлән, яки мәчеттә авыз ачкан булса, зикр тәсбихтә утырасың, Коръән укып утырасың, аннары ястү намазын укыйсың, таравих намазын укыйсың. Аннары анда инде сиңа 1 сәгать вакыт кала. Монда сәхәр ашыйсың, һәм шул калган вакытта я Коръән укыйсың, я тәсбих укыйсың, я берничә рикагать нәфил намаз укып куясың. Менә шулай итеп синең кичен үтеп тәгән китә. Инде йокларга вакыт тагын калмый, һәм син шушы кичәне гыйбадәттә үткәрәсең. Төне буе үткәрәсең. Менә монда инде әгәр дәген син садака бирә алсаң, тагыдан саваплы. Чөнки бу кичәдә садака гыйбадәтендәген башкара алсаң. Кеше, галимнәр әйтәләр, әзерләнсен. Иң беренче дуга белән. Аллаһтан сорасын, Рамазан башыннан ук, "Я Раббым, кадер кичәсен гыйбадәттә үткәргән насыйп ит." Аллаһтан сорасын. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан ае кергәч әйтте, бу айда шундый кичә бар диде. Кем шуның рәхмәтенә ирешә ала, шул бәхетле диде. Ә кем ирешми, шул мәхрүм диде. Ягъни менә шул кичәсенең рәхмәтенә ирешү, гыйбадәттә үткәрү бәхетенә ирешү ул зур нигъмәт. Шуңа күрә дуга кылыйк башта. Я Раббым Алла, кадер кичәләрен гыйбадәттә үткәргән насыйп ит. Аннары икенде намазыннан соң, менә хәзер ахыргы көннәр башлана ди. Инде үзеңне әзерлә. Әле ахшам җитмәде бит. Ахшамнан соң кич башлана. Инде әзерлә күңелем белән. Я Раббым, насыйп ит менә бүгенге кичәне гыйбадәттә үткәрергә. Я Раббым, яхшы итеп үткәрергә насыйп ит дип, күңелем белән әзерлән шуңар. Рухи халатым белән. Әгәр дәген әзерләнеп кирсәң, инде син ул кичәгә гади генә карамаячаксың. Хәтта бәлки ифтарынны дагын иркенне башламаячаксың. Тиз генә ашап, күбрәк зикр итим әле, күбрәк намаз укыйм әле, күбрәк тәсбих тартыйм әле дип, мәсәлән, ахшам белән ястү арасында нәфил намазлар укып куйсам була. Ягъни тырышасың. Менә бу бик мөһим әйбер. Менә монда күңел халаты. Чөнки без беләбез, һәм бу вагазларда да әйткән бар, иң зур көч күңелдә. Чөнки кайбер әбиләр инде аларның сәламәтлекләре якыннан дагын зәгыйф булырга мөмкин, әмма ләкин алар таравих намазына беренче киләләр. Бабайлар дагын озаграк утыралар, бөтен намазны укып бетерәләр. Ә кайбер яшьләр, сау сәламәт яшьләр соңыннан киләләр, беренче чыгып китәләр мисалы. Ни өчен? Чөнки ул рухи зәгыйфлек. Иң зур көч исламда ул рухи көч. Рухи яктан көчле булса, аңар башка авырлыклар җиңел үтә. Менә шуңа күрә кеше рухи яктан әзерләнергә тиеш. Һәрбер Рамазанның ахыргы 10 көнен шулай итеп үткәрәбез икән, без иншааллах һич шиксез кадер кичәсенә эләгәчәкбез. Менә быелны фақат 90-ларга гына игътибар итмик. Карыйк, җүпсоннарга дагы. Ахыргы 10 көннең һәрбер кичәсе безгә кадерле булсын. Һәрбер кичәсен гыйбадәттә үткәргә тырышыйк. Менә бу кичә бундыйрак, бу кичә мондыйрак дип түгел, һәрберсендәген дөрес итеп гыйбадәттә үткәргә тырышыйк. Сез имамнар, гыйлемле имамнар, әзерлегез көчле, чит илләрдә укып кайткан кешеләрсез. Шундый бер кызыксыну бармы, шундый бер сөйләшү бармы, шундый бер фикер алышу бармы сезнең арада? Кайчан булды кадер кичәсе? Кичә булдымы, бүген булдымы, иртәгә буламы? Аның билгеләрен инде сез кайсыларын сиздегез, кайсыларын тойдыгыз, ни өчен шулай дип уйлыйсыз? Менә шундый сөйләшүләр буламы сезнең? Әйе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан да сорадылар анда. Һәм Пәйгамбәрбез әйтеп калдырды, ләкин күбрәк анда килә кадер кичәсе биткәч. Менә кояш гадәттә кыздыра башлый, якты итеп нурлана башлый. Кадер кичәсеннән соң ул сүлпән чыга. Бик каты кыздырмый дип әйтәләр галимнәр. Кызыллык кына күренә. Сүлпәнрәк кайбер галимнәр әйтә инде аны, мәсәлән, кадер кичәсенең үзе турында. Ул бик суык та булмас, иссе дә булмас диләр. Тыныч кичә булыр дип әйтәләр. Менә давыллы кичә булмас дип әйтәләр. Яңгыр яурга мөмкин, матур итеп явып китәргә мөмкин, әмма ләкин ул тыныч, чөнки анда фәрештәләр иңә. Гайша дагы бит инде радиллаһу анха Пәйгамбәрдән сорады. Я Расулулла диде, әгәр дә мин сизсәм диде, менә күңел сизә, менә Аллаһ Тәгалә кайбер вакыт кемгәдер сиздерә. Менә тынычлык иңә, менә кайбер изге тақва кешеләргә Аллаһ Тәгалә сиздерергә мөмкин. Менә шушы кичә түгел микән дигән мәсәләнме? Бу Аллаһның хикмәте. Шуңа күрә әлбәттә Пәйгамбәрбез безгә кушты, һәрберсен эзләргә, ләкин Аллаһның рәхмәте киң, Аллаһ Тәгалә сиздерергә дә мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә күңелеңә шундый тойгы булса, шундый сизү булса, әлбәттә күбрәк дуга кылырга, Аллаһтан гөнаһларны ярылырга, аны сорарга тиешле. Чөнки кадер кичәсендә дугалар кабул була. Күп еллардан бирле сезнең белән тапшырулар алып барабыз. Ничәнче тапкыр инде кадер кичәсе турында сөйләшәбез. Ничәнче тапкыр инде Рамазан ае турында сөйләшәбез. Ураза турында, аның хикмәтләре турында, аның фазиләтләре турында сөйләшәбез без сезнең белән. Һәм һәр елны әйтә килдек без моңынчы. Соңгы берничә ел җәйнең кызу вакытларына туры килде. Хәзер дә менә шундый булырга тиеш. Ә менә бу елгы ел һава торышы шундый уңайлы килде, сүлпән килде, матур килде, кояш кыздырмады. Болыты да булды, яңгырлар да булды. Быел менә сүрәнрәк, әмма ләкин җилле давыллы. Көчле иттереп агачларны җиргә бөгә-бөгә. Икенче көнне көньяктан исә, көньяк көнбатыштан исә, менә хикмәтсез нәрсәгә юрыйсыз?
Alloh taolaning hikmati endi har bir amalda Alloh subhanahu va taolo o'zi tabiat bilan idora etadi. Alloh taolo xavfsiz jibarsin ul jillarni degan, chunki ul jillar turunda Alloh taolo ayta, bulutlarni yurtam deb ayta, bulutlar bilan yomg'irlar kela, Allohning rahmati kela, Alloh taolo bilan davullardan, xavflardan o'zi saqlasa edi. Chunki shul davullar bilan Allohning g'azabidan kela, qo'y bir qavmlar shuning bilan halaktagan bo'ldilar, yomg'irni kutdilar. Mana G'ad qavmi misol uchun Alloh taololar qop-qorong'i bulutlar jibardi, ham shular bilan ular kuchli davul bilan halak bo'ldilar. Shunga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yomg'ir kela boshlasa, yuzi o'zgarib chiqadi ham bular. Aysha radhiyallohu anha aytadi, o'zina o'rin topmaydi deb aytadi. Payg'ambar, qarag'iz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qo'rqaydi. Mana biz nishlarga tegishli biz mana. Ul o'zi uchun qo'rqmay, qavmi uchun. Endi Aysha bilan tura boshlagach, endi ul Madinada payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Endi sahobalar Allohga g'ibrat qilishi, izgi kishilar bilan birga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, lekin baribir qo'rqaydi. Shunga ko'ra mana biz degan baribir musulmon kishi qo'rquv bo'lirga tegish. Chunki mana bu Alloh taolo jil bilan o'zining rahmatindan olib kela, motor rahmatli yomg'irlardan olib kela, ham shu vaqtda xavfli g'azabdan kelirga mumkin. Mana shuning uchun mana musulmon kishi har vaqt duo qilib, Alloh taoladan so'rab, ya Rabbim xavflardan saqla deb, hammana tog'i bir yo'l bor, ulda bo'lsa istig'for qilu. Chunki Alloh Rabbimiz payg'ambarimizga ayta, "Ma kana Allohu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allohu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun" deb ayta. Anfal surasida Alloh taolo payg'ambarimizga indira shunday oyat, "Sen bo'lganda men sening qavmingga g'azab jibarmayacakman" deb aytdi. Payg'ambarimiz qo'rqaydi deb boshda. Sen bo'lganda men onga g'azab jibarmayman deydi. Ham tog'i bir payg'ambarimiz o'lgach narsa bo'la. Ham g'azab jibarmayacakman agar degan Alloh tavba etsalar deydi. Istig'for qilsalar deydi. Shunga ko'ra mana shunday davullar bo'lganda, shunday xavfli jillar bo'lganda kishi ko'proq istig'for qilirga, astag'firullah, ya Rabbim, g'afur qil, bilgan ham bilmay qilgan gunohlarimni g'afur qil. Ham shulay yo'q bizning orabizda gunohli, xatoli, bilmish kishilar sababli bizga g'azabini jibarma deb Allohdan so'rash kerak. Chunki Musa alayhissalom duo qildi. Bizga g'azab jibarma, ma fa'ala sufaha'u minna deb aytdi. Safihlar, ya'ni nodon, g'afil kishilar qilgan gunohlar orqasida ya Rabbim bizga g'azab jibarma deb duo qildi. Endi inshaalloh Ramazon oyida ul Qadr kechasida inshaalloh Alloh nasib etsa motor kunlar bo'lacak. Alloh nasib etsa tinish kechalar bo'lacak. Chunki Qadr kechasi ul tinish kecha. Farishtalar ingan kecha. Ham Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga ul kechalarda g'ibratda o'tkazishga nasib etsin.